вакытына içinde bizning bir sindromla hemorragik ГПС ауруы тіркелді. Бұл Аққозы ауылынан лесничествода эшләүче, низагы лесничествода эшләүче Иратта 49 яшьлек. 3 эшләүчерәгә тіркелді. Осы ауылынан 41 яшьлек хатын-кызны билгеләп тешли. Буазкүл авылынан 57 яшьлек хатын-кызны билгеләп тешли. Һәм Актаныш авылынан 17 яшьлек студентны Казанда оқучы студент, ол Казанда остановкада торганда билгесез тешли, ләкин безгә кытыру авыруына каршы вакцинация алу буенча экстренный кирде. Шулай бер туберкулез авыруы тіркелді. Бу 38 яшьлек Шат авылыннан бер кайда да эшләмәүче Иратта тіркелә. Ул Үзбәкстаннан март аенда әнисен карарга кайта. Һәм инде бу көндә расследование бара, аның алдагы флюорография нәтиҗәләре буенча районда бер ковид авыруы тіркелде. 14-нче чираклы. Бу 1972 елга Ират хроник инвалид первой группы шикәр авыруы һәм инде инсульт кичергән. 9 октябрь көнне ул хастахана инфекцион больница Шалуга җибәрелә. Һәм инде үлгәннән соң 17 октябрь көнне үлгәннән соң ковид авыруы раслана. Контактта бер кеше күзәтү буенча чаралар күрелгән. Шулай ук безнең оешма предприятиеларда һәм инде мәктәп балалар бакчаларында, туплану урыннарында, сәүдә предприятиеларында коронавирус инфекциясының булдырмау чараларының үтәлеше карала. Мәктәпләрдә инде безнең булган тикшерү нәтиҗәсе буенча һәр мәктәптә дә кергән вакытта фильтрлар һәм инде журналга алар антисептиклар белән тәэмин ителеп, бөтенесе дә үз тиешле югарылыгында алып барыла. Шулай ук безнең хуҗалыкларда да Алташканың сезонный столовый каралды. Анда да антисептиклар һәм инде шаклану чаралары белән тәэмин ителеш яхшы. Шәхси эшмәкәрләрдән Казай авылыннан ялылганның кибете һәм инде Шалманараттан Салахның кибете тикшерелде. Саклану предписаниелар бирелде автомойкаларга һәм инде аларның үтәлешен без инде распоряжение белән кире кабат караячакбыз. Шуңа күрә инде бөтен оешма предприятие утренний фильтр ул беренче кисәтү чарасы булып тора. Шуңа күрә һәрберегез эш урыннарында эшчеләрегезнең температурасын үлчәп кертсәгез иде. Көн дәвамында һәм инде температура гына түгел, беренче билге, авыру билгеләренең беренче билгеләре булса, эштән азат ителсеннәр иде. Чөнки авыру бөтен шушы бүлмәдә утырган бөтен кешегә дә таралырга мөмкин. Бик сак һәм инде тиешенчә каралсын иде. Шулай ук тикшерү буенча безнең район җирлегендә мониторинг нигезендә КФК Фативаның һәм инде Челнобройлер птицеводческий комплекста эшчеләрнең гриппка каршы торучанлыгының буенча анализлар алынды. Мазок һәм инде кан анализлары алар эштә. Птичий гриппка буенча мероприятиелар, алар гриппка каршы вакцинацияларны һәр ике оешмада да алынды. Һәм шулай ук безнең башка теркәлгән птицевод хозяйстволарында эшчеләрен шушы авырудан саклау өчен гриппка вакцинациялары алынып бетте. Маска белән тәэмин ителгән антисептиклар, шуны постоянно тотып тора кирәк. Тәэмин читтәре тәэмин бар, 80% кадәр тәэмин ителә дигән фикер, башка чарасы да уйнап булган көндә. Авыр түгел, беребезгә дә тәэминнән башлап, маски, саклану чаралары билгеләп кергәнгә, септергәч, ипеттән чыккач септергәч, любой территорияда шуңа күрә безнең сәүдә нокталарын бигрәк тә карарга кирәк. Кайда безнең кешеләр белән элемтәр контакт бар. Аларны даими контрольдә логикасын тарафтан да булырга тиеш. Ишесен бу көндә тукталып та тора алмый. Шулай без белән нормаль саклану чараларын сезнең белән башкарып чыгарга тиеш. Шуны әйтәсез, кылабыз даими эшләр итәргә берлектә. Кирәк икән бездән дә шәһәр Батович, Украина, Рахмат,